Assalamu alaikum, muhtaram milleteşler. Siz Tataristan Яңа Гасыр каналын карыйсыз. Эфирда Татарлар тапшыруы, студияда Илдар Кыямов. Бүгенге тапшыруыбызда biz халык язучысы, күренекле галим Мөхәммәд Мәһдиевне искә алачакбыз. Һәм студияда аның улы Искәндәр Мәһдиев. Галим, педагог, язучы, публицист Мөхәммәд Сунгатулла улы Мәһдиев 1929 елның 1 декабрендә төгәл туган көне билгесез Арча районы Гөбөрчәк авылында дөньяга килә. 1947 елда Арча педагогия училищесын тәмамлый. 2 ел мәктәптә укыткач, 1950-1954 елларда Балтик флотында хезмәт итә. Казан дәүләт педагогия институтының тарих факультетында укып чыга, кандидатлык диссертациясе яклый. Фәнни эшчәнлегеннән тыш әдәби иҗат белән дә шөгыльләнә. Повесть, романнары халыкның яратып укыган әсәрләренә әйләнеп, татар әдәбиятының алтын фондын тәшкил итә. Россиянең атказанган мәдәният хезмәткәре, Татарстанның Габдулла Тукай исемендәге дәүләт премиясе лауреаты, Татарстан Республикасының халык язучысы. Хәерле көн, Искәндәр, исәнмесез? Менә без бүген чыннан да Мөхәммәд абыйны киң кырлы шәхес буларак төрле яклап искә алыйк әле. Мөхәммәд абыйның иҗатын киң катлам халык яратып кабул итте. Ул бик демократик язучы. Һәрбер язучыга да мондый бәхет насыйп түгелдер дип беләм. Менә халык мәхәббәтенең хикмәтен сез ничек аңлатыр идегез? Моның серләре нәрсәләр? Аның төрле критерийлары була. Әтинең берничә критерий бар иде. Шуларның берсе истә калган, иң истә калган һәм biraz гына ул юмористикта. Әти китап кибетләренә ул теге заманда Советлар Союзы чорында китап кибетләре бик күп иде. Һәм андагы китаплар бик күп санлы иде һәм сайларга да мөмкинлекләр бик зур иде. Китап кибетләренә кергәндә әти татар китаплары сатылган бүлеккә кирип, шунда карап йөридер. Һәм кайткач сөйлидер. Менә Бауман урамындагы китап кибетенә кирдем, аннары кайтышым Вишневский урамындагы китап кибетенә кирдем, шунда карадым. Бер дә үз китапларымны таба алмадым. Фронтовиклар да юк. Торналар төшкән җирдә дә юк. Берсе дә юк. Минем китаплар юк. Фәлән язучыларның, шагыйрьләрнең исемләрен әйтеп тормыйм инде. Китаплары бар. Шыгырым, навалым. Әти өчен критерийлар язучы әдипнең бәхтенең бер критерий шул иде. Китап кибетендә бу әдипнең, бу шагыйрьнең, бу язучының китабы сатылып биткән булса, бу үзенә күрә бер бәхет. Әлбәттә, бу чыннан да бик куәтле критерийларның берсе диязем килә. Менә Мөхәммәд абыйның әсәрләрендәге лиризм, моң дип әйтик микән? Менә ул каян килә, аның серләре кая дип саныйсыз, тамыры? Мин инде менеп атланган калыптан ерак китә алмыйм, шуңа күрә кабат әтинең әйткән сүзләренә, аның гамәлләренә кайтып таянып җавап бирәчәкмен. Әтинең әдәбият өлкәсендә бик күп теориялары бар. Кайберләре бирелеше, биргән булса шактый өлеше, бу турыда мин бераз гына соңрак әйтермен. Аның гыйльми мәкаләләрендә язылып калган. Булай инде теге үзара өйдә сөйләгән теориялар да бар иде. Менә шул теорияларның берсе язучыны иң югары баскычка менгергән әйбер нәрсә. Язучының, ягъни киңрәк әйткәндә әдипнең иҗат кешесенең тормышы никадәр авыррак булса, аның әсәрләре дә ул иҗат иткән әсәрләре соңыннан аннан калган мирас шул кадәр югарырак һәм талантлырак була. Әти инде бездә ерак китмичә Габдулла Тукайны искә аладыр. Менә Габдулла Тукайның беренче 15 ел гомерен карап карасаң, анда яшисе килми. Һәм аннары шул фаҗигале тормышта үскән баладан, шәкерттән, яшүсмердән үзенә күрә бер дахи барлыкка килә. Тулыканлы шәхес.
толыққан шәхес һәм шәхес кенә түгел, әдип, талант һәм халык яраткан, халык сөйгән шагыйрь, публицист, прозаик. Менә шулай. Әтинең язучының, әдипнең тормышы никадәр авыррак булган булса, шул кадәр ул әдип талантлырак булып үсә. Менә әтинең теориясе шундый иде. Байтак әсәрләрендә Мөхәммәд абый апагыз Гәүһәрне дә, сезне дә еш кына телгә ала. Мәсәлән, ачы тәҗрибә авазында, хәтеремдә уlaşмаса, Прибалтика илләренең берсендә йөргәндә, Латвиядә бугай, русча сөйләшсәң ди, кибетчеләр хезмәт күрсәтми, ничектер салкынрак карыйлар. Без ди шуңа күрә татарча сөйләшәбез ди. Малай да минем белән кушылып татарча сөйләшкән була, тишек борын дип язган сезнең турыда. Менә бу әйбер балаларын шулай әсәргә кертеп язу, аргумент булудан тыш, әсәрне куәтле итүдән тыш, язучының гаиләсенә карата ихтирамын да чагылдыра кебек. Мин шулай дип уйлыйм. Сез ничек дисез? Иҗатында әлбәттә гаиләсен телгә ала инде ул. Гаиләсен телгә алмыйча булмый. Әгәр дә инде язучының, әдипнең якыннары, туганнары, балалары, ата-анасы бөтенләй телгә алмый икән, бу бик серле. Моны аңлап булмый. Ул бит тормыш турында язганда, әлбәттә инде анда әни керә синең әсәреңә, әти бар, анда синең апаларың, абыйларың, энеләрең, сеңлеләрең, күрше-күлән барсы да алар инде ничек тә булса чагыла әсәрләрдә. Шуңа күрә бу минемчә бу бик тә табигый. Әдәбият тормыштан аерылмый бит, ул чын әдәбият. Шуңа күрә туганнарны әсәрләргә кертү бу bütün dünya әдәбиятларында да шул ук традициягә ия. Инде үз балаларыңны кертү ул бит бала өчен эшләнми, ул бит укучы өчен эшләнә. Үз балаңны күрсәтергә теләгән язучы, чын әдип, үз балаларын, туганнарын күпертми бит. Ул аерым бер әсәр була. Мәсәлән, Гадел Кутуй улы Рөстәм турында яза, Аркадий Гайдар улы Тимур турында яза. Шуннан Мөхәммәд Мәһдиев ниндидер бер Искәндәр турында яза. Без аны белмибез, чөнки анда ниндидер Гәүһәр юк. Анда Искәндәр генә бар. Шуңа күрә бу әдәби әсәр өчен бик тә уңышлы элемент. Әлбәттә, бәлки шуның белән дә ул тамашачыны җәлеп итәдер, чөнки аның укучы кешенең дә бит баласы бар, энесе бар, малае бар, улы бар дигән кебек. Димәк, ул демократик менә шул халыкка якын икәнлеген дә тасвирлый. Инде менә әниегез Лилия ханым, Лилия Гомәр кызында искә алыйк әле. Белгәнемчә, җәмәгатьчелеккә күренеп балкып йөрмәде кебек Лилия ханым. Шулай да язучы хатыны дигән статус аның тормышына, минем белүемчә, үз изен салгандыр. Язучы хатыннарын шактый күрдем мин. Күреп үстем. Biz яшәгән, biz әйләнгән даирәдә язучы хатыннары күп иде. Хатын булу, ир булу бу үзенә күрә бер ни бит инде, бер яшәеш, бу вазифа үтәү, бу тормыш миссия, әгәр дә латин сүзен кулланып әйтсәк. Ләкин чынлыкта, чын барлыкта чынлап та кайбер ниләр килеп чыга, өстәмә авырлыклар, төрле эскиләр килеп чыга. Язучы хатыны булу ул җаваплылыгы бар. Ну, шулай ук әгәр дә без башка категорияларга күз салсак, профессор хатыны. Аларын да беләм. Без апам белән без университет йортында 26 ел шунда яшәдек. Һәм безнең күршеләребез университет профессорлары иде. Кыхты профессорлары иде. Шуңа күрә без инде бу дөньяны бераз гына беләбез. Анда да үз проблемалары бар, иерархия фәлән тигән. Ләкин ул минемчә түзәрлек ул. Аны түзеп була моңа. Чөнки кем генә булмасын, син иң башта син кеше булып калырга тиеш. Инде ул теге титуллар, ниләр, дипломнар, ниләр, алар бүген бар, иртәгә юк. Кеше бүген бар, иртәгә юк. Менә синең кеше булып яшәүеңне халык бер кайчан да онытмаячак.
Шуннан да шулай. Менә бу июнь-июль айлары әниегез Лилия Гомәр кызы һәм әтиегез Мөхәммәд Соңгатулла улының вафат булган айлары икән. Тапшыруыбызда менә аларның рухына бер дуга булып ирешсен һәм әлбәттә бу урында тукталып, Ихлас циклыннан Мөхәммәд абыйның үзе сөйләгән видеоларны карап узыйк. Менің бірінші повестім шыққаш, еш те күтмегенде, біз 41 ел балалары. Халық арасында хабар таралды. Маңа енді дәвәтес жазып берген мені. Ол нешік жазсын енді аша кетушісінің соғыш вақтығында өткендерін. Білмейді олай. Шуңа күрә біз енді айырым кішілерге тырыштық, бір-бірімізді мақтамасқа тырыштық. Бір ғаилә кішілер олғаш бір-бірін мақтап отыру келішмейді. Ondan соң шунысы да бар. Қайбір жазушылар бірсі білән икенсі сұрашқанда тегін әсәрін көкке көтеріп мақтый да, өзі білән айырылғаш айтап үштәге бір нәрсе ярамайды. Менә ул минем бик күңелемә тиетрам нәрсә. Шуңа күрә дәвәтенең менің язған әйберләрін олай тулысынша қабыл иткән біліп яшадым мен. Енді ашықтан ашық әйтті, бір жүмләсі бик хәтерімдә тырналар түшкән жердә деген әсәрім шыққаш, бик жөнлі, бик игелекле әсәр язғансың. Сен ауылын бик ебет біләсің икән деп миңа телефоннан әйтті. Бүтін мақтау шул булды. Шул булды. Ләкин тырналар түшкән жердә деген әсәрне язу үшін миңа этәргеч берді дәвәтенең Туган ягым яшел бишек деген китабы. Ул ана революция кадәрге авылны бирә анда. Мин уйлап алдым, мин бит 30-нчы, 40-нчы еллар авылын беләм дип исәплим. Шунда буразнада бискәч, шуңа күрә бу минем бурычым дип уйладым. Hörmətli tamaşaçılar, bugün studiyamızda qonaqda xalq yazıcısı Mөхәммәд Мәһдиевнең улы İskəndər Мәһдиев. İskəndər Мөхәммәд абый татар халкына галим һәм лектор буларак та бик кадерле. Студентлар алдында чыгыш ясарга әзерләнгән мизгелләрен ничек хәтерлисез, ничек исегездә калган? Минем бер вакыйга гына исемдә, сез безгә килегез, нинди сорау кызыксындырса да без китап өстендә йоклыйбыз да, агыйбыз да, бездә бөтен җирдә китап дип сөйләгән исемдә калган. Әти бик пунктуаль кеше иде, бик система белән эшли торган кеше иде. Менә ул лекцияләренә әзерләнү, ул инде ул безгә бөтен нечкәлекләрен ачып бетермәйдер, ләкин аның үз кабинеты бар иде. Ну, кабинет дигәне инде советлар заманында ул кабинетта, ул йокы бүлмәсендә, ул китаплар саклый торган бүлмәдә инде. Әти менә кабинетына кирип китеп, өстәле янына барып утырып, язадыр. Ул гел язадыр. Нәрсә язганын без инде карап йөрмибез, нитмибез. Бездә андый гадәт булмады. Менә аның инде шактый өлеше лекцияләргә әзерләнү булгандыр. Лекцияләргә, аннары теге кафедра утырышлары неләренә әле мин бик кичкенә вакытта әти әле бит Казан дәүләт университетының правком рәисе дә. Ул чорын хәтерләмим. Ләкин ул аны язган, мин аны хәтерләп бер әсәрендә ничек яшәде икән бу университет минда килгәнче дип әйтә. Шул кадәр эш белән күмгәннәр аны. Ул бу җөмләнең төрле вариацияләрендә без моны еш ишеттек. Берәр эш чыкса, берәр не чыкса, бу фәлән миңа кадәр ничек эшләгән икән дип әти сорыйдыр әйтә. Риторик сорау инде. Менә аның язулары бик күп иде. Ул вакытта бит инде теге компьютерлар ниләр юк, теге интернетлар юк. Ләкин әти менә блокнот, менә аның берничә блокноты буладыр. Улан дипломатында йөртәдер. Эшкә барганда да блокнотлар бар. Аннары теге Онда кәгазьдә дә инде язып бара инде шуннан. Бер командировкага барса язучылар берлеге, әгәр дә бер кая җибәрсә, шулай ук блокнот белән бара, шуннан блокнотка үзенең теркәп бара инде, бөтен ниләрен кеше белән очрашкан, кем белән нәрсә очрашкан, нинди җыр ишеткән булса, берәнди мәкаль ишеткән булса, менә барсында язып барадыр. Менә әтинең үзенә үзе бер компьютер иде әтинең, әле теге заманда. Аннары килеп менә әйтеп үттегез бит командировкалар дип. Гомумән Мөхәммәд абый минем белүемчә сәяхәт итәргә, дөнья гизәргә ярата торган булгандыр, чөнки Җир йөзендә 6 кыйтга дигән бик кызыклы китабы да бар. Мин аны яратып укыган берничә мәртәбә. Бик кызыклы ул. Менә аларны язу тарихын әйтә аласызмы, ничегрәктер? Түртеп баргач күрәсең, юл язмалар да баргандыр инде. Ну, әти сөйләү буенча аны инде теге бераз гына төзәтергә кирәктер, аның хронологиясын. 68-нче елда әти
круизга чыгып китә. 68 елның җәе булса кирәк ул. Урта диңгез буенча бу я Одесса, я Новороссийсктан булгандыр бу круизный рейс. Шунда ул Төркияне, Грецияне, Ливан, ялгышмасам, Мисырны түгел хәтерле. Мисыр, Аль-Джазаир, ягъни Алжир, Тунис, Испаниянең яр Испаниясында булмыйлар, ләкин Балеар утрауларында булалар. Һәм Италиянең кайсыдыр шәһәрендә ялгышмасам. Менә шулай итеп әйләнеп кайта. Әти өчен бу үзе сөйләү буенча сөйләгән, үзе сөйләде, бу бераз көтелмәгән круиз. Ләкин менә шундый фурсат чыкканда әти беренче тапкыр дөнья гизгән, менә шундый круизный лайнерда. Ул бик бәхетле булган инде анда. Рәсемгә төшергән ул. Акыл каралы пленкага төшергән. Шул пленкаларның кайберләре әле дә исән. Соңыннан 68 елдан соң әти инде мин үзем хәтерләгән 73 елның декабрендә Һиндстан белән Шри-Ланкага барып кайта. Ул вакытта Цейлон. Шуннан 76 ел булса кирәк Франциядә булып кайта. Төркиядә була. Бу инде 90 еллар башларында безнең Татарстан Республикасы делегациясе белән бергә. Менә аннар Финляндиядә була бер тапкыр, монсы 92 елда бу. Финляндиядә кунакта татар җәмгыятене чакыру буенча шунда барып кайта профессор Диләр Тумашев белән. Менә әти гизәргә яратар. Кем яратмый гизәргә? Әлбәттә. Ләкин гизүнең төрлесе була. Менә ул теге ял өчен, дөньяны күрер өчен гизү өчен напта ул сөйнешле. Әгәр дә әтигә шул насыйп булган. Чөнки күченүнең, әле гизүнең әле күченү төрлесе дә була. Кешегә күченергә кирәк. Әтигә ансы насыйп булмаган. Алланың рәхмәте. Ул дөнья күреп кайтадыр. Менә шулай. Һәм менә бу сәяхәтләрдән инде яңадан аның туган җиренә әйләнеп кайтсак, минем уйлавымча Мөхәммәд абыйның үзе туган авылына, Арча ягына, Казан артына мәхәббәте ул шиксез булгандыр. Чөнки менә Багыйлык йортында Гөбөрчәктә сайлавы шундый уйга этәрә кебек. Әле бит Гөбөрчәкнең исеме дә икенче төрле булган дип әйтәсез, әйе? 30-2 бөтен дөнья сугышына кадәр аны ачыкларга кирәк тарихчылардан. Гөбөрчәкнең үз исеме, элекке исеме Кече-Му авылы. Шуңа күрә әтинең туган авылы Кече-Му. Русча инде Малый Муй. Аннары Гөбөрчәккә үзгәрә ул. Әти өчен ул инде Гөбөрчәк. Ул әсәрләрендә Гөбөрчәк дип аталмаса да, ул барыбер Гөбөрчәк. Ул Фолкнерның Йокны Потофы шикелле менә әтинең үзенең бер дөньясы бар. Ташлы тау дип әйтелгән. Ул менә шундый бер үзенең бер туган ягын чагылдырган авылы бар. Менә әтинең Йокны Потофысы ул нигездә Гөбөрчәк. Һәм исеме аталмаса да, ул инде аңлашыла, ул Гөбөрчәк һәм күрше авыллар. Менә авылдашлар әйткәне бармы, аралашасызмы алар белән? Менә әтиегез безне язган иде, безнең нәсел тасвирлана бит анда дип менә шулай. Хәзер инде кызганычка каршы әти буыны китеп барды инде диярлек. Ләкин ул буын кешеләренең балалары бар, оныклары бар. Алар инде таралган, Гөбөрчәктә генә калмаган алар. Кайчакларын алар кайтып, Гөбөрчәккә кайтып, Мөхәммәд Мәһдиев исемендәге музейга кирип, шунда хатирә яңарталар. Ягъни тарихи чылбыр җилми. Ул бар ул. Ул Гөбөрчәк әле дә тарта халыкны. Менә бу инде иң мөһиме. Мөхәммәд абый җыр-моңга битараф түгел иде. Мин аның инструментларга, бигрәк тә баян гармонга кушылып җырлаган чорларды да хәтерлим әле. Менә үзенең бу хакта ниләр әйткәне бар иде. Менә бу җырга омтылыш, аны ярату дигәндә. Яшь чакларында Галиев урамында торганда да әти җырлыйдыр. Душта да җырлыйдыр. Юнганда. Аннары әгәр дә Казанкага
төшеп китсәк, анда да инде юлда берәр җыр сайлап җырлап йөриләр. Ләкин минем мәсәлән хөрмәтле Шамил Әхмәтҗановтан ишеткән бар. Әти ул вакытта әле Шамил Сабирович әтинең һәм әнинең укучысы Казанбаш авылында. Шунда әти белән укучы Шамил Әхмәтҗанов дуэт белән җырлаганнар дип сөйли Шамил Сабирович. Кайсы арияны җырлаганнарын хәтерләмим. Но бу турыда инде Шамил Сабирович сөйләргә тиеш. Булай әти яшь чагында инде мандолинда уйнаган. Но башка инструментларга вакыты калмагандыр бәлки. Ләкин җыр һәм музыкаль иҗатны бик тирәнтен аңлый торган кеше иде. Ул менә бераз гына миңа да күчкән инде. Мин моны теге мактаныр өчен сөйләмим, мин моны теге факт буларак теге. Табигый бер. Мин үзем музыкада мәсәлән надан, ләкин яхшы музыканы начар музыкадан айырам. Без радио тыңлап үстек. Без концертлар карадык телевидениедә. Ул вакытта татар телендә бер генә канал иде, дәүләт каналы. Менә шул музыкаль тәрбия безгә бик зур йогынты ясады һәм әле дә ярдәм итеп килә. Мөхәммәд абыйның бер әсәре буенча яңа кино төшерелә. Менә шул хакта бер ике сүз. Булай кайсы фазада икәннәрен белмим, шәхсән белмим, ләкин миңа бик кызык инде ул, апама да бик кызык. Менә без шул фильмның һәм аның бергән булса аның дәвамнарының чыгуын көтеп калабыз. Әйбәт кенә эшләп бетереп, матур итеп тамашачыга тәкъдим итсеннәр иде. Амин, шулай булсын, бездә шундый фикердә. Менә Мөхәммәд абый кызганычка каршы иртәрәк чагыштырмача китеп барды. Әле яшәрлеге, эшләрлеге бар иде кебек инде, ләкин бу тәкъдир Худайдан, әлбәттә бер нәрсә эшләп булмый. Язылып бетмәгән әсәрләре калдымы икән? Әйе, калгандыр. Әтинең, мәсәлән, Ачы тәҗрибә авазының 2нче томы тәмамланмаган. Ул әле күптән түгел генә чыккан әтинең сайланма әсәрләрендә 10 томлык сайланма әсәрләрендә 2нче томы бар. Аны ул 10 томлыкны минем апам Гәүһәр әзерләде. Бик күп көч куйды. Рәхмәт аңарга. Һәм анда менә бүтән мөмкин булган басылмаган, тәмамланмаган, исемсез калган әсәрләр тупланган. Анда һәм әдәби әсәрләр, һәм публицистик, һәм гыйльми хезмәтләре. Язучы бер кайчан да туктамый. Туктау очраклары да бар, ләкин язылмаган әсәрләр бар. Кызганыч ки, алар дөнья күрмәй. Шулай. Инде менә бүгенге тапшыруны тәмамлап шуны әйтәсе килә. Мөхәммәд абыйның иҗаты ул халыкчан иҗат, ул яши һәм халыкка хезмәт итә. Без моның күп дәлилләрен күрәбез. Гапади халык та менә бик күп аның цитаталарын китереп сөйләшә, аны сагынып искә ала. Мөхәммәд абыйның рухы шат булсын. Сезгә тапшыруда катнашканыгыз өчен зур рәхмәт. Үзегезгә дә уңышлар телибез. Сезгә рәхмәт. Студиябездә кунакта Татарстанның халык язучысы Мөхәммәд Мәһдиевнең улы Искәндәр Мөхәммәд улы Мәһдиев булды. Аның белән саубуллашабыз, тапшыруыбыз тәмам. Бергә булыйк, бердәм булыйк.